Кеше гомерендә туган көннәр елда кабатланып килә. Ә менә түгәрәк дигәннәре, юбилейлар, алар әлбәттә башка туган көннәргә карата тантаналырак килеш кабул ителә. Шундый күркәм гомер бәйрәмен, чәчкә аткан гүзәл 30 яшьлек юбилеен бүген Яңа Зимница авылында гомер кичерүче гүзәл хатын-кыз Галия Абдулхак кызы Муртазина каршылый. Аны онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан яраткан тормыш иптәше Радик Хайдарович, кызы Зәлия һәм барча туганнары котлыйлар. Дөнья кызыгы шунда икән. Бер авылда үземнән берничә сыйныф түбән укыган кызны гомерлеккә яр итеп, яратып өйләнермен дип бер генә минутта уйламаган идем. Ләкин күкләрдән иңдерелгән никах вакыты җиткәч, күзем олыгаеп, әллә ничек матурайып җиткән бу шибәркәйгә төште. Аның җитдилеген, сабырлыгын, акыллы булуын мин бик яраттым. Өстәвенә, Галиям минем күңелемне тынычлата ала торган, ышанычымны һәр чак аклый алган. Бар хыялларымны хуплап, аларга ирешергә өндәп торучы кадерле кешемә әверелде. Бер сүз белән әйткәндә, мин аны үлеп яраттым. Бүгенге көндә ул миңа язмышым мәгънәсе булган нәни шатлык, Зәлиямны бүләк итеп, кызыма газиз әни булып матур яшәп киләбез. Мин килеп китеп эшләп йөргәнгә, ул авылда олыгайган әнием янында калып, аңа нык ярдәмче, сердәшче булып та яши. Әниемне хөрмәт иткәне өчен мин аны икеләтә артык хөрмәтлим. Кыска вакыт эчендә аңладым, Галиям мине бәхетле итә алачак кеше икәнен. Ул мине бер карашыннан аңлый, кәефемне сиземләп алып, кирәк чакта җылы сүзен дә, киңәшен дә таба. Өйебездә безнең гел пөхтәлек тантана итә. Тәмле ашлар табын тулган. Хатыныма аның өчен рәхмәт әйтәсем килә. Якыным, иң кадерле кешем, без синең белән бик озак, бер-беребезгә терәк булып яшиек. Синдәй кешеләр бүтән дөньяда юктыр. Балабызны бергә үстереп, бергә картайса идек, якыным. Алтыным минем, рөхсәт ит сине матур туган көнең белән ихластан котларга. Сине күргәч, мин аңладым, син ул минем бәхетем. Күңелемнең түрендәге мәңгелек мәхәббәтем. Синең өчен мин туганмын җиргә. Язмыш шулай алдан яраткан. Салкын көннәремне җылытырга син дә минем өчен бит туган. Язгы җилләр иркәлиләр сине. Күңелеңнән чыксын сагышың. Чәчкәләргә җаным сине тиңлим. Ак кышкаем минем, язмышкаем. Кадерле Галия Абдулхаковна, яраткан тормыш иптәшегез Радик Хайдарович белән балагыз Зәлияне исәнлектә, иминлектә үстерегез. Арагызда булган мәхәббәтегез сүнми, сүрелмичә, алтын, бриллиант туйларыгызны да каршыларга язсын. Бәхетле булыгыз, әлеге җырны сезгә багышлыйбыз.
keyifli bir şey bu. Normal. Kazan normal normal. Hey! Ruzi давай! Yaş vakitte diskotikler. Her şey ya. İlerlemeden el bakar. Bizden Marsi. Bir gün